Кадерле дусларым, мен Гүлия Хамидуллина, яңадан да сезнең белән. Кемне юксындырмый бала чагы, туган йорты, туган авылы, дүрт почмаклы йорты шул чордагы, җил капкалы, читән коймалы, ихатадан бераз гына читтә, кара мунча утын мунчасы, якка мунча күршегә дә җитә, бик тә рәхәт утын мунчасы. Мәтрүшкәле каен себеркесе, җыган яңгыр суы ләгәндә, утын мунчасының шифа исе тоелгандай әлдә борында. Мич төбендә пешкән көлчә тәме, истәме тоела бүген дә. Күмер самавыры өстәл яме, җырлап уяткандай таңнарда. Тәгәрәткән бәрәңгенең тәмен, мич коймагын, шуен ашын. Хәтерендә саклый кебек тәмен, авыл мишләренең һәр ташы. Дин тоелган чорга туры килде. Бала чаклар, яшьлек еллары. Таңда әтәш тавышы уятты. Юк иде азан тавышлары. Әрәм салып, әтәш уятты.